Казанда коммунистлар юлбашчысы Владимир Ильич Ленин йортында төзекләндерү эшләре үткәрелә. Агач архитектура һәйкәлен яңартуга реставраторлар алынган. Иң мөһиме тарихи детальләрне саклап калу. Нәрсәләр үзгәрә, нәрсәләр кала, хәбәрчебез белеште. Кайчандыр кеше үзелмәгән йорт соңгы елларда тик торды диярлек. Йортны төзекләндерәләр. Ә узган гасырда бу тарихи бина Казанның иң керемле йортларының берсе иде. Семья Ульянова здесь поселилась на 3 месяца. Ульянов Лениннар гаиләсе 3 айга якын уңайлы торак эзләп шунда урнашкан. Бу вакытлыча яшәү урыны була. Мемориаль һәйкәлләр дигән төшенчә бар. Бу бина да элеккечә сакланган диярлек. Хәзер йорт тарихында кабат яңалык, реставраторлар төзекләндерә. Йортны төзекләндерү белән бергә вакыйгаларны реставрацияләү бара. Архитекторлар чыганакларга караганда бу бинаның иртәрәк төзелүен әйтә. Сначала был выстроен вот этот объем. Вот отдельно вдоль улицы, да, которая называлась Первая гора. Потом к нему был пристроен вот этот объем. Хәзерге вакытта сүтү эшләре бара. Соңрак бураларны тузаннан һәм пычрактан арындырырга планлаштыралар. Шуннан соң торгызуга тотыналар. Тулысынча диярлек югалган икенче катны яңарталар. Бинаның түбәсен нигездән торгызалар. Төп максат йортның тарихи йөзен бозмыйча, йортны максималь рәвештә элеккечә калдыру. Мы будем настаивать на некой мемориальной зоне. Без һич шиксез мемориаль зонага таянабыз. Объектның мемориаль кыйммәтен исәпкә алабыз. Бөтен ишегалды элеккечә калыр дип өметләнәбез. Төзекләндерү эшләрен 2023 ел ахырына тәмамларга планлаштыралар. Ә әлегә иске йорт архитекторларга яңа серләр ача. Ойзля Батырханова, Гүзәл Зәйнәкова, Дамир Мөхәммәтханов, Татарстан яңалыклары.